яктыртуым белән дә бәхетлемен. Бүген көндә Майдан журналында гомуми бүлек редакторы булып эшлим. Һәм Майдан журналында бик зур әдәби мәктәп үтәм дип әйтергә кирәк. Бер кызым, бер улым һәм 2 оныгым бар. Менә Майдан журналына килгәннән соң чынлап та әдәби мәктәп үтәм дидем һәм беренче повестым Дөнья тәгәрмәче 6-7 саннарда басылып чыкты, шуның нәтиҗәсе булып. Бу повест КамАЗ заводларында йөк тиегеч машинада эшләүче кызның язмышы дип әйтергә кирәк. Һәм Советлар Союзы беткәннән соң әле КамАЗ турында зур әсәрнең язылганын хәтерләмим. Тәрҗемә эшчәнлегем өчен халыкара диплом, кояшлы иҗаты өчен диплом белән бүләкләндем һәм башка бик күп бүләкләргә лаек булдым. Тәрҗемә мәктәбен үттем, бик зур гына дип әйтергә кирәк. Вера Хәмидуллина белән башлап җибәргән Сад һәм садик проектлары кысаларында безнең 50дән артык китап дөнья күрде һәм ул дөнья күләм танылу тапты дияргә кирәк, дөнья күләм таралды. Һәм инде бөтен әдәби эшчәнлегем өчен Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби бүләккә лаек булу, ул менә бөтен әдәби эшчәнлегемә зур бәя дип әйтер идем.